Татар семьясында булырга тиеш иң беренче татулык, иманлык. И мен бүгін бик шат, что минем балаларым, белләр, минем Сарата 123 туганым, и без бер-беребезне бик белешеп яшибез. Гимназияда да, балалар бакчасында да безнең заводның, халыкның, эшчеләрнең балалары жанында укыйлар, алар воспитание алалар. Алар безнең заводның может быть киләчәге дә. Biz indi bala çaqdan rüyada tutaydık, ayetlarga da yürüydik, ziyaretlerge varıp okuyabilenler bizni okuyaydık. Мен үземнең районымны, туган авылымны яратам, саклап калдым. Гөлбакча әйләндерергә тырышам. Һәм үземнән шул юнәлештә күпмедер өлеш киләчәктә кертә алам икән. Менә бу минем өчен зур бәхтем дип әйтерләр инде барсына. Киләчәктә дә без үзебезнең татар халкының авторитетini һәр бер регионда, үзебезнең төбәкләрдә күтәребез. Телебезне сакларбыз, татарлыгыбызны татар дип, без булдыра торган халык. Потому что татарның киләчәге, татарның тарихы сүнмәс, татарлар үлмәс, татарның киләчәге булып, татарлар шулай киләчәктә дә арта барлар дип уйлыйм.